Камал театрының кіші сәхнәсендә тамашачы тамашасы спектаклінің премьерасы тәкъдим ителде. 12 кеше 11 хатын-кыз һәм 1 егет үзләренең театрга карата мөнәсәбәте турында сөйли. Аларны бер-берсе белән театрга булган мәхәббәт берләштерә. Тормышта алар төрле буын вәкилләре һәм һөнәри өлкәләрдә эшләүче кешеләр. Аларның театрга тәкъдимнәре дә төрле. Тамашачы тамашасы Россия өчен чагыштырмача яңа театр алымнары белән эшләнгән һәм Татарстанда дәүләт театры сәхнәсендә куелган беренче спектакль. Театр тамашачы турында проект Галиәскәр Камал исемендәге театр яңа бинага күчәргә әзерләнүе сәбәпле барлыкка килә. Спектакль Камал театрының архитектур концепциясенә ачык халыкара конкурс кысаларында оештырылган. Bizga repetitsiyalarda bek ishadi, chunki ular tanishuv formatында булды. Biz bir-birimiz bilan tanishdik. Kimningdir sferada ishli, kimdir o'qiy, әле студент. Bir-birimiz bilan shular турында сөйләштек. Театр турында инде әлбәттә лекцияларга йөрдек, безгә мастер-класслар бирделәр. Музейга йөрдек һәм шулай тора-бара шушы очрашулардан соң ул спектакльгә үрелдем. Мин Камал театрының даими тамашачысы буларак bu проект турында интернет шилтәреннән белдем һәм гариза җибәрдем. Шул гариза буенча безне 120 кеше арасыннан дип беләм сайлап алып, шулай без менә әлеге проектны эшләдек.